Сәлам милләттәшләр. Без Самара өлкәсе Камышлы районының Балыклы авылында. Бүген без Балыклы авылында язылган һәм куелган спектакль карарбыз. Бу авылның һәм күрше авыл көйләрен ишетербез. Колфак ясарга өйрәнербез, чыбыркы үрербез, җирле рәссам һәм аның эшләре белән танышырбыз, игенчеләрне эшкә затып калырбыз. Балыклы авылы көен ишетәсегез киләме? Әйе, аның үзенә генә хас искедән килгән көе бар. Балыклы кабыргасы. Мин хәзер үземнең яшьтәшем түгел әлбәттә, адашым янында утырам. Мин Рүзәл. Абыйның исеме Сәгыйд, аның да исеме Бәхетле дип тәрҗемә ителә, минем дә исем Бәхетле дип тәрҗемә ителә. Сәгыйд абый, сез бик бәхетле бугай аңламыйча, йөзегездән күренеп тора. Аллаһга шөкер. Аллаһга шөкер. Менә 3 балам, 6 анагым. Бик бәхетле. Бик менә бу гармунда сезне бәхетле иткән дип беләм. Нинди гармун, тарихы ничек? 5 яшымда әтәйнең браты, бер туган брат өйрәтте. Суза кейиннән башлап ебәрдем. Ишуннан үзем әйтеп үзлегемнән инде самоучка диләр инде. Сәгыйд абый музыкаль белем алмаган, тик якын тирәдәге һәр авылның кабыргасын уйнап күрсәтә ала. Әйе, монда көйләрне кабырга диләр. Бер нәрсә бер көй уйлап җибәргә алайса, Сәгыйд абый бер Әле халык монда гел биеп тә гел җырлап кына яши дигән уй килде. Һәм бу гипотеза аксиомага әйләнә башламасынмы бер заман? Чөнки без балыкларның авыл хуҗалыгы белән таныша башлаган идек тә, хәтта комбайннарда хәзер гаҗәеп бию күрсәтерләр сыман бер ансамбль кебек тигез рәткә тезелеп куйдылар. Иратның кемлеге эшеннән билгеле диләр. Ә Балыклыда ул ирләр авыл хуҗалыгын күтәрә. Мин үзем күп ел структура властида эшләдем. И күптән үк шундый желанием бар, җир эшендә эшләп тоже үземне попробовать итеп карарга. И кырлар бурьянда булганда, агачлар үскәндә, икмәк үстерелмәгәнгә йөрәк янайы. И шундый үземә цель куйдым, попробовать итеп, җир эшенә эшкә кереп, күтәреп карарга. И действительно кирдек, малайларны җыйдым эшләүчеләрне, и шушы эшләрне күтәреп, бүгенге көнгә хәтле эшлибез. Конечно, бу эш кирәк, җир эше бит инде авыр булса да, бик благородный эш дип санала. Кыен эш булса да, халык өчен продовольственная безопасность и икмәк стәлдә булу бит инде любой семьяда ул бер бәхет, шатлык. И тем более хәзер бик зур внимание хөкүмәт ягыннан да бирелә сельское хозяйствога. Ну и реализовать итәргә продукцияны да возможность бар бүгенге көндә. Поэтому эше бар, эшнең файдасы бар. Хәзерге вакытта техника эшкә кузгала, кыска гына җыелыш булды. Алар эшкә юнәләләр. Аларны зур эш көтә һәм инде бер рифыктан бер рифыкка җәелгән иген кыры. Күрәсез, монда игеннәр игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә дип әйтелгән бер мәшһүр җырда, аны беләсез. Үзе бер тамаша бит бу. Чыннан да бу хәтле авыр техника күрү ничектер канатландырып җибәрә. Һәрбер эшчедән үз һөнәре өчен ниндидер горурлык бәреп тора. Эшләренең ни дәрәҗәдә мөһим һәм җаваплы икәнен аңлыйлар. Чөнки эш нәтиҗәсе авыл өчен генә дә түгел, ил өчен мөһим. Икмәк һәр татар өенең өстәленең түрендә була. Һәм инде нәкъ менә сезнең өстәлләрдәге ипиләр дә гади авыл халкының тырышлыгы ярдәмендә барып җитә. Әле кайчан гына җимерек авыл хуҗалыгын күтәрә башлый Балыклы халкы. Ә хәзер Раздолье кооперативы Камышлы районында иң зур агрохолдинг. Шуңа да карамастан Балыклы фермерлар саны буенча да беренче. Балыклы авылында, беләсегез килсә, менә санап кына карыйм, КФХ-лар саны, колхозно-фермерское хозяйство, колхоз ферма хуҗалыклары 5 гаилә
5 фамилия менә шундый хуҗалыклар тота. Бу нәрсә турында сөйли дип әйтергә минемчә инде хәзер артык та булыр. Ни өчен дигәндә, чөнки халык монда үз җирен яратып һәм үз җирендә эшләргә күнеккән. Бу борынгыдан килгән традиция, әлбәттә монда зур олы елгалар да юк. Монда тимер юллары да монда якын тирәнен үтми. Халык үзенең җирендә нәрсә эшли, шуның белән көн күргән, күптән, борынгыдан шулай килгән. Әлмир үзе Самараның техник университетында җаваплы эш башкара. Фәнни эш. Тик җылы урыны булса да, авыл белән элемтәне изми. Ире тирлек белән шөгыльләнә. Мин школны укып бетергәч, Самарский технический университетта укыган. Ана шәһәрдә үзем яшим. Шәһәрдә яшәп барыбер уйда килә авыл күтәрергә, бөтен яшьләр авылдан китеп, авыл тарала дип, ел уйга килә иде. Әкрен кайтып, шулай җирләр алып, иске колхоз коровнигын алып, аны ясап, ремонтировать итеп, үгезләр алдым. Аннары әкрен шул грантлар алып, эшләп киттем инде. Дөресен әйткәндә, авылда да яшәп тә була, акча да эшләп була. Возможность бар, авылда да бар эшләгән кешегә. Ул теге городка алданып китүчеләр күп инде. Мин барып яшь кешеләргә әйтәм, барып авылны кайтып, туган җирне күтәреп, менә мин, например, туган авылга кайтып эшләп, халыкка ярдәм итсәм, миңа ничектер, мин шат. Ягъни дополнительный энергия бирә инде. Фермер өчен җитештерүдән тыш үз продуктыңны сату урынын табарга кирәк ди Әлмир. Сату дигәннән Төрки илләрдә атнаның төрле көннәре белән бәйле булган базарлар эшли. Мәсәлән, сишәмбе ярминкәсе, сишәмбе базары, шәршәмбе базары, шәршәмбе ярминкәсе. Төрлечә шундый сүзләр бар. Инде менә Балыклы авылында да һәр сишәмбе урамда, ачык һавада менә шундый базар барлыкка килә. Фермерлар күп Балыклыда. Ире тирлектә чыбыркысыз булмастыр. Фәрит абый сыманнар гади эштән дә тәм табып эшли беләләр. Минем дә чыбыркыны ишәргә өйрәнәсем килә башлады бит. Мына крис куйган, мына. Ага. Мына аласың да, мына. Монсын салабыз. Хәзер монсын алабыз. Хәзер мына монсын аласың да. Бу әле дүртләп, алтылап үреп була. Тик бер дәрес кенә җитмәс бугай моңа. Сездә шундай бер бар идеме? Безнең бер очта чыбыркы шартлата башласалар, икенче очта ишетелә, аннары монда инде чыбыркы шартлавы буенча кем шартлаткан, кемнең чыбыркы. Мин уже белеп торайым. Чит чыбыркы булса, аныкы бүтән тавыш. Минекеләр инде совсем бүтән аерылып тора чыбыркы тавышлары. Бу минем чыбыркы шартлавы. Минем чыбыркы шартлавы. Фәритләр барсы да шул хәтле сабыр һәм вак эшне дә утырып эшли беләләр микән соң? Чөнки яңа Балыклыда торучы Фәрит абый да вакыт булган арада рәсемнәр ясый. Яки аның буш вакыты бик күп, яки ул гомумән йокламый. Ята да бит арып бетәсең. Ятасы да килмәй. Ниләр күршеләр керә дә, күрәләр дә. Эй, безгә дә ясап бирәләр, безгә дә ясап бир. Мотиваторлар. Бүтән авыллардан киләләр дә, кунаклар белән киләләр. Монда хәзер минем 150 рәсем төрле шәһәрләрдә, Владивостоктан тотынып, Пензага хәтле, Себерләрдә, Казанна. Сез бит Казаннанмы? Казанда берничә рәсемнәр моны шулай килеп заказать итәләр дә. Мин сорыйм, нинди темага дип. Шундый, барса да авыл темады моны, авыл теманы. Сагыналар авыл. И моны авылны моны. Сез дә сагынып кайткансыз бит. Сагынып кайттым. Чит илләрдә йөридем, чит илләрдә күп яшәдем. Юк, моны үз авылыма кайтырга туры килде. Монда да бик өйрәнеп булмады. Карап кына торырга туры килде. Бер нәрсәгә өйрәнмәсәм дә арытты үзе тагын. Бераз ял да кирәктер. Авыл җирлегендә рәхәт инде җәй көннәрендә айруша. Үзең үстергән, үз бакчаңнан җыеп алган яшелчәләрне шулай куясың да, иң тәмлесен сайлап аласың да, һәм күләгә астында аның тәме белән рәхәтләнеп утырасың. Инде акыл яңа мәгълүматка ачык. Хәзер тиз генә иләгә җыелган мәчет картлары белән исәнләшеп чыгыйк та, авыл тарихын барлый башларбыз.
Намаз көтәсезме? Ассаламу алейкум. Шулай бердә. Авыл тарихын үзек өлкәннәрдән дә ишетергә туры килде. Тик тулырак аны Минтәүхидә апа сөйләде шул безгә. 18 гасырның азагында бездә яңа кешеләр килә башлаганнар. Алар Пенза татарлары булганнар. Аларның Пенза ягында үзләренең яши торган авыллары Балыклы дип аталган икән. Алар үзләренең авылларын бик сагынганнар. Бер вакыт җыелганнар һәм халыкка мөрәҗәгать белән, мондагы яшәгән халыкка мөрәҗәгать биргәннәр. Әйдәгез әле, бу авылга яңа исем бирик дигән. Давыдкины исеме аларны, наверное, бик ошап бетмәгәндер аларга. И алар икенче исем биргәннәр безнең авылга. Балыклы дип атаганнар. Күбесе мин Балыклыда дисәң читтә, сездә балыктыр инде диләр. Оказывается, төрки теленнән килгән бу балык дигән сүз словарларда былай дип аңлатыла. Ул укрепленный урын икән, крепость или поселение, село дигән сүзне аңлата икән. Менә шуннан безнең Балыклы исеме калган да инде безнең авылның. Балыклы халкы үзе бер феномен. Буыннар авазына колак салып, заманасының тизгенен нык тота. Эш белән дә, иҗат белән дә алдыра. Мондагы кешеләрнең халкы эш һәм иҗаттан башка була алмый сыман. Чөнки эш ул иҗат, ә иҗат ул шулай ук эш. Яшә авылым, бер дә картайма син. Гөрләп яшә, данга күмелеп. Сине күрик дип кайтсын бар да, сабан туйларына тезелеп. Балыклыда милләтебезгә хас эшләрне дә онытмыйлар. Менә апалар җырлый калфак ясый. Бер җиңеллек килер, авырлыклар килсә сабыр. Әнәнең үз юлы, җырның үзенеке, тик ул юллар бик якын хәзерге вакытта. Кызларга булмый әле. Кулдан шуга. Ә безнең юлыбыз мәдәният йортына илтә. Һәм анда керүгә мине, гафу итегез, сулга тарта башлый. Чөнки анда китапханә урнашкан. Минем әнием гомер буе китапханәче булып эшләде һәм минем яшьлегем дә нәкъ менә шул киштәләр арасында үтте. Китаплар арасында аларны актарып, серле дөньяларына чумып, уйланып, тарих турында, милләт язмышы турында һәм әдәбият турында. Минемчә менә шулай үскән балалар да алар аннары ниндидер мәгънәле тапшырулар эшләргә мөмкиннәр минемчә. Ленар Сәгыйть улы Самарадан бөтен эшләрен калдырып, туган авылына кайтып төшкәч, авылның мәдәни тормышы гөрләп китә. Дөресрәге, дөрләп китә. Чөнки мондый халыкны иҗат ягыннан кабызып җибәрү, ул кыры саламга ут төрткән сыман. Безгә авыл халкы белән эшләүе мин әйтер идем рәхәт, чөнки авылыбызда менә безнең әйтеп китәсем килә Балыклы авылында безнең үзешчән шагыйрьләребез дә бар, талантларыбыз бар, яшьләребез бар. Алар бик теләп киләләр, катнашалар, аларга бик рәхмәт. Һәм инде бездә нәрсәсен әйтеп китәсем килә. 30 елдан артык инде шундый традиция бара. Менә урам белән урам ярышып концертлар куябыз. Шушында барлык яшәгән авылдашларыбыз һәм инде читкә киткән яшьләребез дә кайтып катнашалар шушы концертларда. Шуңа күрә дә авылыбыз матур иттереп яши. Менә шундый безнең традициябез бар әле. Урам белән урам ярышып концертлар куябыз. Аңламча бу сезгә ошый инде бу. Әлбәттә, эшебез бик ошый. Бик рәхәтләнеп эшлибез, җырлар иҗат итәбез, шигырьләр язабыз. Менә шулай. Балыклы халкының максатлары изге. Аларның туган җирләрендә яшисе килә һәм авылларының да яшәвен телиләр. Безнең милләттә шундый сүзләр йөри. Тамырлар тарта. Һәм инде минемчә нәкъ менә Балыклы авылының уртасында ниндидер бер магнит тора һәм ул киткән ватандашларын кире тартып кайтара. Әлбәттә инде бу магнит туры мәгънәдә түгел. Минемчә нәкъ менә мондагы калган халык гырыф-гадәтләрне саклап, эш тәртипләрен саклап, нәкъ менә үзләренең ватандашларын кире кайтаралар. Инде дуслар, без дә менә шулай бер авылдан икенче авылга бармыйбыз. Без анда кайтабыз, чөнки без һәрбер җирдә үзебезнекеләр, милләттәшләребез янына кайтабыз. Шулай иттереп, юлыбыз дәвам итә.